Yanğa uğraşay işte. Bu yanı uğraşay. Kıymet be. Bu cidmisin klası. Oy bir kıymet. Kıymet. Bizim için bir kıymet. Tenzile Elmiyeva yeşilçeler pensionerlar satıp alırlık tugul deyim. Kişir bilen kızıl şigindiri beyesi sunga atnalarda 3 tapkırga artkan. Alabız biz. Əzəzləb gün alabız. Bik sizilmesin için. İyi sizilmesin için. Bir, iki ştuk. Bir henginde sanap gün alabız. 3-4 ştuk tip güne. Bir pişirip, iki pişirilik güne etip alabız. Uzgan yılgı kişirni bazarda 120-130 sumga alıp bulsa, şigindirni şıra yandırıp izleseng de tabam deyme. Volgograd'dan kitirilgen yanması 150 sum. 2 atnalik 35'ke satkan bulganlar. Mındı halini satuşular da hatırlami. 50-55-60 sum bile. Hazır уже 100 sum 120 sum. Magazinde dişevler. Magazinde говорят, кешір magazinde дешевле, но точно Дешевле bilmiyorum. да ye, дешевле. Nerse bilen beylisiz bu? Nerse Bilmeyeyim. Bilmeyeyim, narsa bilen baylarına su bilmeyeyim вообще. Narsa bulgan bilmeyeyim. Говорят, завоз yok, урожай yok. Ну, кто турамыз, yangi урожайны посмотрим, что. Стало покупаться гораздо меньше. Bütün нәрсәгә, ризыкка да, киемнәргә дә бәя артты, пенсия җитмей, шуңа азрак сатып ала башладык. Үз бакчасында үстергән яшелчә җиләк җимеш сатучы апаларда да кишер шигендер юк диярлек. Нигездә яшел тәмләткечләр. Bir satkanımız yok. Былтырлары менә бишәр, шушындый кишерләрне, бишәрне, алтышарны куеп, пучук ясыйдыр йыкты. 30 сум, 40 сум. Менә шәһәрдәге зур кибет челтәрләренең берсе. Кишер белән шигендер сатуда юк, бәясе генә калган. Яшелчә бәясен күреп аптыраган халык социаль челтәрләрдә дә фикер алыша. Кишернең юылганы ничә сум икән? Юылмаганны алып, юып сатсаң, бераз акча эшләп була инде. Шигендерне мондый бәядән күргәнем юк иде. Шигендерсез дә тора алам дип уйлыйм. Шигендер белән кишерне үстергән булабыз инде, яз көне чыгарып атабыз. Мондый бәяләр булса, сата башларга кирәк булыр. Мин шигендер ашамыйм, кишерне дә ашамаска туры килер инде. Хакларга карасаң, я бөтенләй ашамаска кирәк. Кытырганнар инде, сүз юк бүтән. Сәүдә нокталарын Татарстан фермерлары җитештергән яшелчәләр белән тәэмин итү эше ничек оештырылган? Гомумән республикадагы азык-төлек базарындагы вазгыятьне белгечләр ничек бәяли? Әлеге сораулар белән Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгына мөрәҗәгать иттек. Әмма безнең сорауларга җавап бирүче булмады. Әлеге тармакта эшләүче урынбасар урында түгел һәм әле тагын бер атна булмаячак диделәр. Республика халкы өчен шундый әһәмиятле мәсьәләдә аны алыштырырлык кеше дә табылмады. Әллә инде меңләгән кешегә кагылышлы мәсьәлә буенча аңлатма бирергә теләмәү генәме? Монысы безгә сер булып кала. Яшелчә бәяләре артуы буенча монополиягә каршы федераль хезмәтнең Татарстандагы идарәсенә мөрәҗәгать итүче булмаган. Әмма ел башыннан 35 мөрәҗәгать килгән инде. Алар сыек май, шикәр һәм йомырка бәясе артуга кагыла. Исходя из нашей практики, каждая такая жалоба, поступающая в наш адрес, она анализируется, исследуется. Һәр ариза аерым карала һәм монополиягә каршы көрәш законының үтәлү-үтәлмәве тикшерелә. Хәзергә андый хокук бузулар ачыкланмады, әмма аңа кадәр ачылган тикшерү эшләре бар. Әйтик, тавык йомыркасы бәясен арттыруда шикләнелеп, 2 кышчылык оешмасы эше карала. Яшелчә бәяләре артуга кагылышлы шикаятләр булса, идарәдә аны да тикшереп тиешле чара күрергә әзерләр. Без исә бу мәсьәлә буенча авыл хуҗалыгы һәм сәүдә сәнәгать министрлыклары үз фикерен җиткерер дип көтәбез. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.